Сәлем дуслар. Безгә берничә мәртәбә мөрәҗәгать иткәннәр булды. Менә кызыл ит ашамаучылар да бар бит инде хәзер. Балыктан берәр төрле әзерләп буламы дип. Без менә бүген шуны искә алып, балыктан бәлеш пешермәкче булабыз. Аның өчен менә без алдык балык. Бу инде диңгез балыгы. Нинди балык алырга да ярый диңгез балыкларыннан сөяксез дип әйтәбез инде, сөяксезрәк. Һәм алдык без менә сагы ярмасы. Сагы ул инде менә крахмалдан эшләнгән ярма бит инде. Салачак без суган, туралган суган һәм май эшлегенә. Камырны без инде бүген традицион рәвештә эшләнә торган үзебезнең чүпрәле камырыбызны алдык. Аның эшләнешен без инде язып үтәрбез. Хәзер без инде балык бәлешебезне җыярга керешәбез. Монысы безнең капкачына булыр бәлешнең. Ә монысын хәзер инде аска җыярга өчен җыябыз. Хәзер инде менә эшлегебезне ясыйбыз. Аның өчен без туралган, чистартылган туралган балыгыбызны салабыз. Сагыны салабыз аның өстенә. Суган салабыз, туралган суганны. Һәм атланмай салабыз. Тәмчә инде тоз салып җибәрәбез. Булгатабыз. Яраткан кешеләр инде моңар бурычта себеп җибәрә алалар. Әзрәк менә шулай бурычлап алабыз. Һәм шуның белән безнең эшлегебез әзер була. Һәм аны бәлешебезгә салабыз хәзер. Һәм бәлешнең капкачын җәеп, аны ясап бетерәбез бәлешебезне. Дуслар, бәлешебезне ясап бетердек. Без аны хәзер менә мишкә, 180 градуслы мишкә, каядыр 35-40 минутка пешәргә затабыз. Дуслар, безнең сагы белән, балык белән әзерләнгән бәлешебез дә әзер булды. Хәзер без аны кисеп сезгә эшлеген күрсәтәчәкбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә